Xeyirli kеш исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесе 12 ноябрь җомга киченә булган атна информацион программасын башлап җибәрә. Узып баручы атна китергән яңалыклар хәбәрчеләребез әзерләгән материалларда. Вакциналаштыру һәм QR-кодлы яңа тормыш райондашларыбызның бу үзгәрешкә фикерен инде. Шаңгычылар өчен күңелле яңалык, Измә җирендә яңа шаңгы һәм лыжа-роллер трассасы төзелә. Илебезнең батыр егет кызлары һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. 10 ноябрь полиция хезмәткәрләре көне иде. Киләчәкне икътисади фаразлардан башка күз алдына китереп булмый. Бу атнада экономистларның да һөнәри бәйрәме булды. 15 октябрьдә башланып киткән Бөтен Рәсәй халык санын алу кампаниясе тамамлану юлында. Ул бу якшәмбегә 14 ноябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу 2002 һәм 2010 еллардан соң Россиянең яңа тарихында 3нче җан исәп. Көн кадагындагы мөһим чара турында беренче хәбәребездә. Рус телен беләсезме? Рус телен кулланасызмы? Балапатаган нинди телләр беләсез? Чит телләр белмисезме? Яхшы. Татар телен кулланасыз бит инде шулай бит? Туган телегез нинди? Татарский дип язабыз. Районыбызның Лесхоз авылы күп кешелек торак пункт булуы белән беррәттән күп милләтледән. Биредә татар, урыс, удмурт халкы дустана гомер кичерә. Халык санын алучы Гөлназ Зиятдинова шушы ил күләм кампанияда эшләп авылдашлары белән аралашып бай тәҗрибә туплый. Үзе дә шушында туып үскән кызга һәркем таныш, якын. Сан бирүчеләр дә аңа ышана, һәр сорауына тулы җавабын бирә. Без шушы Лесхоз бистәсендә инде 2 переписчик йөрдек. Бүгенге көндә инде безнең переписебез тәмамланды дияргә була. Шәхсән үземә минем 208 хуҗалыкта 514 кешенең санын алдым. Перепис алуда мин беренче тапкыр гына катнашсам да, миңа бу бик кызык булды. Авыл халкы белән аралашу, аларга сораулар бирү бик кызык булды. Мин инде халык санын алуга килгәндә күпчелек халыкның өенә бардым. Өйләрендә кабул иттеләр. Бер кеше дә мине кире бормады. Җылы каршы алдылар, бөтен сорауларыма да төгәл генә җаваплар бирделәр. Булды инде шундый кешеләр госуслуги аша да үттеләр. Һәм инде кайбер кешеләргә телефон аша шалтыратып та сорау алырга туры килде. Авылда меңнән артык кеше яши. Бу сан даими туллану өстендә. Төзек торак пункт Лесхоз күпләрне кызыксындыра. Şemsiz Nakıyapa nişi halleriniz? Allah'a şükür bir kilir. Nakıyapa peripis nasileni barayında işitkensizdir. İşittik ayı. Mine şuna sizge sorularga kilgen idim cevap bir alırsız mı benim sorularıma? Hayda baribız. Hazır Nakıyapa. Niga kirmişiz misin? Yok Nakıyapa şu şundağına cevap bir alasız mı? Yarar. Нәкия Тухватулова Лесхозның үз баласы булса да, ул гомеренең күп өлешен читтә үткәргән. Монда кайтып төпләнүенә 11 ел. Туган җир, туган тел аны бирегә тарта. Мин монда туып үссәм дә, үлү сәбәпле Казанга китеп, Казанда 36 ел яшәдем. Анда 4 бала үстердем. Анда механизатор булып эшләдем, шифовщик булып, токарлар булып эшләдем. Монда да 4 ел токар булып эшләдем. Фанерный заводны салган шанда бөтен кулдан минем болтлар, шуруплар, бөтен гайкалар минем кулдан үттеләр токар булып эшләгән шагында. Татар телен урыслар белән яшәсәм дә 36 ел Казанда татар телен онытмадым, бөтен балаларга татар телен өйрәттем. Бөтенесе оныкларым да, балаларым да татарча бик яхшы сөйләшәләр. Үзем дә татарча хикәяләр, ниләр язам. Әле пенсияда булсам да, шушы клубта техничка булып эшләп йөрим. Көндезләрен авыл кешесенең күпчелеге эштә. Сан алучыларны лаеклы ялда булучылар капка төбенә үк чыгып каршы ала. Өйдә булмаучыларга почта әрҗәсенә листовка калдырыла. Андыйлар күрсәтелгән телефон аша элемтәгә чыгып, сан бирү мәсьәләсен үзе хәл итә. Бу көннәрдә инде менә шул соңгы калган кешеләр санала. Район статистика бүлегендә дә аларны барлау, юллау буенча эшләр бара. Безнең инде район буенча 30 меңләп кеше исәпкә алынды. Һәм шулай инде безнең быел инде яңалык буларак кергән иде. Дәүләт хезмәте, госуслуги РФ дип әйтәбез бит инде. Шуның аркылы үтүдә каралган иде. Бу чара аркылы безнең 2 меңләп кеше катнашты. Район халкы
бик актив килде бу шарага. Бүтән кешеләргә сорауларга җавап биреп, безнең саналучылар белән актив элемтәдә булып үттеләр. Бүтән Россия халык сан алу компаниясында районда 9 стационар участок эшли. Бер сан алучы күп функциялы үзәктә хезмәт күрсәтә, 56 сан алучы өйләргә йөри. Аларның һәр кайсына 200-дән 250-гә кадәр хуҗалык беркетелә. Бу үз чиратында 500-550 кеше дигән сүз. Сан алучылар һәр көнне саналган кешеләре турында менә шушы контроль пунктка статистика бүлегенә хисап тапшырып бара. Бирдәге контролерлар аны Казанга, Татарстан статка юллый. Районыбызда яшәүче милләтләр сафы да елдан-ел тулылана. Аларның берсе дә бу чарадан читтә калмый. Сан алучыларыбыз һәр милләт кешесенә барып җитә. Безнең райондагы милләтләр бөтенесендәген исәпкә алынды. Теге бер генә кеше булса да ягын барыбер ул югалмаячак. Моның аналитикасы чыгачак. Хәзерге көндә моның аналитикасын әйтеп булмый, чөнки әле безнең бүтән мәгълүматлардагы эшкәртелмәгән. Бу мәгълүматлар булачак һәрбер төр милләт буенча. Әйткәнемчә инде булар безнең булачак соңра бүтән мәгълүматларны эшкәрткәч. Бүтән Россия халык сан алу торак пунктларда тәмамланса да, аларны Россия күләмендә гомуми санау башлана гына әле. Соңгы нәтиҗәләр киләсе 2022 елның җәендә генә игълан ителәчәк диләр аналитиклар. Бүгенге көндә кешелекнең игътибары COVID-19 вирусына юнәлгән. Аннан саклану чарасы бер генә, ул вакцина ясату. Район буенча 13550-дән артык кеше прививка ясаткан. Бу 40%-тан артык дигән сүз. 60 яшьтән узган 2210-нан артык райондашыбыз вакцина алган. Бу хакта алдагы сюжетта сөйләрбез. Өлкән яшьтәге пациентларыбызга 60 яшьтән өлкәнрәк 3 төрле вакцина ясатырга тәкъдим итәбез. Бу безнең Спутник V, Гам-Ковид 2 компонентлы вакцина, Ипивак корона вакцинациясе 2 компонентлы һәм Спутник Лайт. Бу безнең 1 компонентлы вакцина. Ул безнең ясала шул очракта безнең пациентларыбыз шушы коронавирус чире белән авырткан пациентларга 60 яшьтән өлкәннәр аеруча яклауга мохтаҗ. Саклану чарасының иң ышанычлы юлы вакцина ясату. Пенсия яшендә булуга карамастан, алар да хәрәкәттә. Кибет, хастаханә, җәмәгать транспорты һәм башка халык күпләп җыелган урында еш булалар. Бойлар сабасында яшәүче Нәкыйп Әлмиев Спутник V вакцинасының 2нче компонентын алырга килгән. Уйладым да инде. Беренче компонентны 16 октябрьдә ясатып, бүген инде менә икенче Спутник V-ның икенче компонентын ясатырга төштем. Үземнән нормаль хис итәм. Үзебезнең семьяда тоже хатыным да ясатты. Бер семьядан туганнарым тоже авылда торган, шәһәрдә торган туганнарыбыз да ясаттылар. Һәркем инде үз сәламәтлеген кайгыртырга тиештер дип уйлыйм. Алга таба да шулай шушы нене ясатырга теләгем бар. Сезгә хәзер ничә яшькә миширләрегез бармы хроник? Миңа 65 яшь тулды. Андый ширләр белән авыртканым юк. Үземне яхшы хис итәм. Пациентның сәламәтлек торышына карап, нинди вакцина ясатасын табиблар үзләре билгеләй. Узган ел бу ширне бик авырдан кичергән Минсәрия Пашамсиева да үз чиратын көтә. Аңа прививканы беренче тапкыр ясаячаклар. Мин инсультлы. Булса да ясатып карыйм инде. Авыртырмын дип кургансыз. Әйе. Менә якыннарыгыз, туганнар арасында, күршеләр, авылдашлар арасында ясатучылар күпме прививка? Сатышлар бөтенесе дә ясатты инде. Ничек кичерделәр? Әйбәт кичерделәр. Күршеләрем дә ясаттылар бөтенесе дә. 91 яшьлек баба ясатты. Икене ясатты инде. Авыртмадылар, температуралары да булмады. Рәхимҗан Хайруллинга 10 ноябрьдә 61 яшь тулды. Лаеклы ялда булучы Ират бу адымга үз фикере, сәламәтлеген саклау теләге белән бара. Менә авыртмашчы инде. Бит бөтен җирдә шулай нәрсә ишетелә бит инде. Авыртадылар диләр бөтен кеше. Шуңа күрә прививка ясатырга булдым. Танышлар арасында авыртучылар бармы? Үлеп китүчеләр? Так юк әле. Аллага шөкер, юк.
Гаиләгездә кемнәр ясатты прививканы? Бөтенебездә. Ничек кичердегез? Әйбәт, искиткеч. Бернәрсә сизелмәде. Район үзәк хастаханәсенең кызыл зонасы 25 кешегә исәпләнгән. Бүгенге көндә табиблар тәүлек әйләнәсе 20 авыруның сәламәтлеге сагында тора. Шуның 16-сы 60 яшьтән өлкән кешеләр. Дәваланучыларның берсе генә вакцина үткән. Бер кеше беренче компонентын алырга өлгергән. 9 кеше кислород терапиясе уза. Авылларда эшләүче фельдшерларның хезмәте дә бәяләп бетергесез. Авыруларны дәвалау өстенә алар вакциналаштыруны да үзләре алып бара. Һәр көн кирәкле дозаны алып кайту Айзат Гараев сыман җирлек башлыклары җаваплылыгында. Мишән авыл җирлегендә 60 яшьтән узган 70-кә якын кеше прививкалы. Ширне дәвалаганчы аны булдырмый калу яхшырак. Бу очракта бердән-бер ышаныч вакцинага. QR-кодлы тормышта яши башладык. Әлеге система гамәлгә килеп керү белән тормыш, көн күрешебез яңа борылыш алды. Коронавируска каршы профилактика максатларында вакцина ясатканлыкка дәлил QR-код хәзер урамда, кибеттә, җәмәгать туклану урыннарында, мәдәни чараларга һәм гомумән эш урынына килеп утырырга да юллама ролен башкара кебек. Бу атнадан QR-кодсыз кешеләрне эштән читләштерүләр дә башланды. Хәбәрчебез Райла Галявина Саба урамына чыгып, QR-кодлы тормыш белән кызыксынды. Сораштыруга күз салыйк. Көндезге 10 Сабаның үзәк урамында гадәттәге кеше ыгы-зыгысы юк. Эштәге кеше эштә, пенсионерлар өйдә вакыт бу. Пандемия вазгыяте белән гомумән бик күпләр урамда, җәмәгать урыннарында булуны шикләде. Безнең беренче тукталыш район үзәк китапханәсе. Монда ишек төбендә үк QR-код тикшерүче хезмәткәр белән очраштык. Ул китап алырга килүчеләрне QR-кодлары булмаган очракта залга үткәрмәй. Андыйларга кирәкле әдәбият кулларына алып чыгып бирелә. Даими китап укучы Фәрит Вафин китапханәгә курыкмыйча киләм ди. Аның таләпләргә каршылыгы юк. QR-код закон буенча кирәк. Значит, бер кайда китеп булмый инде. Үземдә QR-код бар. Вакцинация март айында ясаган идем. Так что кибеткә кергәндә бернинде проблема булган, әйберне күрсәткәч, бернинде проблема юк. Минем өчен. Вакцинация ясарга кирәк. Вакцинация булса, бөтен кибетләргә, бөтен җиргә кирип була. Бернинде проблемасы да булмый. Саба Саклык банкында исә ирекле йөреш. Бирегә килүчеләр хезмәткәрләр каршына тикшерүсез кирип утыра. Бары тик маскалардан булулары гына таләп ителә. Сбербанкка килгән клиентлар өчен QR-код соралмый. Бары тик маскадан булуларын гына таләп итәбез. Барлык хезмәткәрләр вакцинация узды. Июль айында ук үтеп куйдык. Коллективта QR-кодсыз хезмәткәрләр юк, чөнки андыйлар эшкә кертелмәү таләбе бар. Югары җитәкчелегебез QR-код системасын ныклы контрольдә тота. Банк кассасында түләү эшләре башкарган клиент белән дә сөйләшәсе иттек. Яше 60-тан узган, вакцина ясатмаганнарга хәзерге вакытта үз изоляция режимы гамәлдә. Һәм без хәзрәттән нәкъ менә бу категория өлкәннәрнең мәчеткә йөрүе белән кызыксындык. Мәчеткә килүчеләргә нинди таләп дигәндә, ул QR-код инде үзендә ясатылган, гаиләбездә ясатылган. Ул кирәкле нәрсәдер, сәламәтлек һәрберебезнеке үзебез кирәк. Безнең QR-код белән бүтән кеше нитә алмый, әмма ләкин үзебезнең сәламәтлегебез өчен кирәк, үзебезнең сәламәтне үзебез кайгыртырга тиеш. Инде мәчет мәсьәләсенә килгәндә, инде шушы олы яшьтәге кешеләр шушы хәлдән соң урамга да чыкмый дип әйтсәм, ялгыш булмастыр. Мәчеткә йөрүдәген сыйгайды, менә үзем барам, азан әйтәм, намаз укыйм, мәчетне ачам, ябам, шушындый эшләр. Бу көннәрдә хөкүмәт югарылыгында пассажир ташучы транспортларга да QR-код тикшерүне кертү мәсьәләләре өйрәнелә. Бу система гамәлгә керсә, таксистлар да читтә калмас дигән сорау белән Рәсүл Мәҗитовка мөрәҗәгать иттек. 28 августта ясаттым. Минекен гамалы бер генә ясый торган, бер елга ясыйлар. Хатын белән икәү ясатты. Ничек карыйсыз QR-код системасы? Мин авыртмадым, нормаль, әйбәтме? Мин яшьтә 60-тан узган идем. Тикшерәләр QR-кодларны? Тикшерәләр, бөтен җирдә кибеткә кергәндә дә. Әмма таксига утыручыларга сез нәрсәләр әйтәсез? Әле бит барма дип сорый инде. Таксида утыручылардан. Маскаларын кидертәләр инде, булмаса үзем тотам мин масканы, ул маска специальный. Кайберләре кия дә, шул күчеп тә китә, масканы да калдырмыйлар.
Гаи күрәйкән, алда сразу поворот бирә, туктай сразу маскасыз кеше булса сразу салайын. Саба үзәгендәге 2 катлы универмаг бинасы 2 зур кибетне берләштерә. Яңа кертелгән таләпләр буенча мәйданы 150 квадрат метрдан арткан кибетләргә QR-кодсыз кешеләр кертелми. Тикшерү җаваплыгын администратор Рәмзия Галимова үз өстенә алган. Иң беренче кергән кешедән QR-кодын сорыйбыз инде. Шуннан соң ул күрсәтә, мин аны шушы телефонда тикшереп алам. Анда фамилиясының, исеменең, отчествосының беренче хәрефләре чыга. Яңадан туган елы, туган көннәре, айы чыга. Һәм кирәк дип табабыз икән инде, ышанмыйча карыйбыз икән, анда паспорт номеры да чыга. Соңгы 3 номеры һәм алдагы серияның 2 номеры, 2 номеры. Менә шулар аша тикшерәбез. Дөрес, төрле хәлләр була. Бар, менә шундый кешеләр туры килде. Ялган код кертеп куйганнар. Аннары фамилияны әйтә бер төрле, монда тикшерү вакытында чыга икенче төрле саннар, хәрефләр. Менә бик уяу булырга кирәк инде. Шуңа күрә җаваплылыкны сизеп, менә мин үзем торырга мәҗбүр булдым. Чөнки кеше авыртуда кеше бит инде, кеше утырга да курка, ширгә торыбыз дип. Аннары моның бит инде таләпләре зурдан булгач, менә мин үзем утырам. Дөрес, төрле характердагы кешеләр керә. Алар ни өчен утырасыз, ник тикшерәсез, тиеш түгел, сез кем дип менә шулай әйтеп тә куялар. Без инде аларга җавап бирергә тырышабыз, кайсы берсенең бик кыю булып йөгереп кирип китә, но аны чыккан вакытта яңадан туктатып, аңлату эшләр алып барабыз. Менә мин туру 12сеннән бирле тикшереп кертәм инде. Шул дәвердән бирле бер 4 кеше бик үз характерын күрсәткән кешеләр очрады. Дөрес, аларның өчесе белән менә аңлату эшләре алып бардык, аңладылар. Киләчәктә кабатланмас дип уйлыйм инде. Бик күңелсез, конечно, соңга сукмыйча йөгереп кирип китүчеләр булганда, но алар соңга таба менә шул аңлаткач инде аңлыйлар. Мондый зур мәйданлы кибетләр полиция хезмәткәрләре тарафыннан да ныклы контрольдә. Алар рейдлар белән даими чыгып торалар. QR-код тикшерүченең үзен дә тикшерәләр. Кибеткә чыннан да QR-кодлы кешеләр кергәнме, хезмәткәрләр үзләре QR-кодлымы? Хилафлыклар артында бик зур штрафлар ята. Сәүдә киштәләре буйлап йөрүчеләр мондый чикләүләргә ничек карыйсың? Мин Иске Мишән авылыннан килдем. QR-кодны җәйкене ясаттык. Прививканы ясаттык инде, QR-кодны да алдык шул вакытта. Сабага килдем инде, кибетләргә иркенләп кирип йөри алам, Гиратка кирдем һәм менә универмагка кирдем. Шул QR-кодны кирәк дип саныйм инде, иркенләп кайсы кибеткә кирәсе килә, шунда кирип йөри алабыз. Семьябызда ирем дә, үзем дә, малаем да ясаттылар. Соцзащитада эшлим, 7 әби бабай карыйм. Менә аларга киләм продуктлар алырга, QR-код белән. 3 әбием привился, калганнары авырту. Привилась же я, но не боясь йөрим инде, куркмыйча йөрим инде. Любой кибеткә сорыйлар бит инде QR-код. Привилась с июня месяца. Менә уже 3-я прививка, наверное, скоро будет. QR-код кертү халык файдасына эшләнә. Ул авыруның таралуын булдырмас өчен кирәк. QR-код кертелмәсә, яңадан чикләүләр булмаячак дигән гарантия да юк. Локдаун бизнеска, гомумән бөтен яшәешебезгә удар булырга мөмкин. Бу исә тормыш дәрәҗәсе артка тәгәрәү белән аянышлы. Измә авыл җирлегенең Өтернәс авылы халкын зур үзгәрешләр көтә. Бу көннәрдә биредә өр-яңа чаңгы, лыжы роллер, ягъни тәгәрмәчле чаңгы трассасы төзелә. Проект киң колачлы эш барышы белән без дә танышып кайттык. Өтернәс авылының тау битендәге урманы киләчәктә районның иң популяр урыннарының берсе булачак. Биредә башкарылучы эшләр әнә шул хакта сөйли. Шушы Калатау итәгендә инде безнең тау чаңгысы комплексының беренче этаплары эшләнгән, шулар эшләнеп килә. Менә бүгенге көндә шушы Сабантау җирендә дип әйтергә кирәк инде. Комплекслы развитие, авыл җирлегенең комплекслы развитие дигән Минсельхоз авыл хуҗалык программасы нигезендә шушы менә зур гына күләмдә эшләр башланып китте. Монда инде безнең Балтачның МДСУ оешмасы беренче этап дип әйтергә кирәк. Шушы чаңгы роллер трассасын эшләп килә бүгенге көндә.
Трассаның гомуми ызынлыгы 1 километр 700 метр. Үзенчәлекле технология буенча вак структуралы асфальт белән махсус спорт күнекмәләре өчен салынган. Киләсе елга шушы проектка нигезләнеп тау чаңгысының икенче этабын эшләү күздә тотыла. Авыл урамнарына да асфальт юл түшәләчәк. Зур рәхмәтлебез инде җитәкчелегебезгә, республика, район җитәкчелегенә, менә шушындай җирлегебезгә зур вложениеләр керткән өчен. Инде бу бит инде алда көннәрдә дәген җирлектә үсеш дигән сүз, яңа эш урыннары җәлеп ителә. Шул ук инде безнең бүгенге көндә бик көн кадагында торып әйтергә кирәк инде турист маршрутлары, инде бу безнең Калатау итәге, шушы туристлык маршрутларына бертелеп, инде шушы менә шушы спорт объектлары тагында үсеш бирер дип көтеп калабыз. Трасса тулысынча әзер булгач, биредә район, республика, Россия күләм ярышлар да үтәр. Шуны күздә тотып, иске контор бинасы төзекләндерелгәч, кунакханә, кафе һәм кибет ачу планлаштырыла. Трассаның үзендә дә алдагы елларда 2 катлы чаңгы базасы төзеләчәк. Су буйларын чистарту, яңа агачлар утыртуда проектның бер максаты. Эшне Балтач районының МДСУ бер җәмгыяте башкара. Бу көннәрдә алар су турбаларын урнаштыра башлаган. Монда барысы 8 турба, су ага торган 8 турба салынды. Аларның укрепление эшләре менә хәзерге вакытта эшләп башкарабыз. Һәм дә инде эшләнде белән. Основание ком кертү, щебень кертү һәм асфальт җыю эшләре башкарылды. Бүгенге көндә инде без эшлибез хәзер. Обочиналарны, откосларны укреплейтәбез. Бу эшләргә 11 берәмлек техника җәлеп ителгән. 12 хезмәткәр иртәнге 7-дән кичкә 4-кә кадәр Балтачтан килеп хезмәт куя. Бу эшләрне тәмамлагач, инде безнең менә эшләр кала хәзер менә откосларны укреплейтү, ямат белән. Менә хәзер трубаларына габионнар эшләп ятабыз, шунда башкарабыз инде менә габион теге щебень салып сеткачына. Шул укрепление эшләре инде основной. И водоотвод эшләре инде бара, безнең калып бара. Менә каналлар казыйбыз, ел буенча кайда су төшә торган җирләр бар. Бөтен турбаларга китерәбез шуларны. Проектта саклык чараларына да зур игътибар бирелә. Юлның текә борылышлы, куркыныч участокларына сеткалар куелачак. Бу территория, конечно, катлаудырак булды безгә. Таулы җирләр һәм дә күп җирдән чишмә сулары чыгып торды. Но без аның выходны таптык. Әйткәнемчә, дренажлар ясап, суларны елга таба чыгарып. Башланган эш беткән эш диләр. Бу очракта эшнең кыска вакыт аралыгында түгел, югары сыйфат белән башкарылуы мөһим. Тормышларын җәмгыятебездәге тәртипне саклауга багышлаган курку белмәс, батыр йөрәкле ул кызлар бу арнада үзләренең һөнәри бәйрәмен билгеләде. Тарихы 1715 елдан башланган әлеге бәйрәм Россия Федерациясының Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре көне. Алдагы сюжетыбыз авыр, җаваплы һәм тынгысыз хезмәт башкаручылар хакында. 14:00-дан 15:00-га катлык первый километр автодороги Богатый Сабой лесхоз. Шунда был. Как принял? Принято. Полиция хезмәткәре тыныч тормышта да батырлык һәм уяулык таләп иткән һөнәр. Әлеге хезмәттә ватанга тугрылык, намус төшенчәсен тирәнтен аңлаган кешеләр генә эшли ала. Полиция өлкән лейтенанты Аяз Каюмов нәкъ менә шундыйлардан. Татарстан Республикасы Эчке эшләр министры боерыгы белән хезмәттәге аерымлылыгы өчен 3нче дәрәҗәдәге медале белән бүләкләнүе дә шул хакта сөйли. Районда машиналар саны арта тора. Машиналар арткан саен һәлакәтләр дә арта билгеле. Еш кына юл транспорт һәлакәте машина йөртүчеләрнең игътибарсызлыгы аркасында килеп чыга ди Аяз. Кайбер машина ияләре юл билгеләренә бөтенләй игътибар итми. Монда юл инспекторы профилактик чараларның үтемле булуын билгеләп үтте. По статье 25.1 Кодекса Российской Федерации об административном правонарушении вы вправе знакомиться со всеми материалами дела, давать объяснения, заявлять ходатайство и отводы, пользуясь с помощью защитника. Һава шартларының нинди булуына карамастан, алар һаман сафта, юл хәрәкәтенең иминлеге сагында. Авыр шартларда хезмәт иткәндә, иптәшең үзеңнән яхшы булсын дигән мәкальнең мәгънәсенә бигрәк тә нык төшенәсең. Хезмәттәше полиция кеше лейтенанты Фәнзил Нуриев Аязның тугры дус, оста киңәшче икәне хакында да әйтте. Җитәкчеләре дә аның турында яхшы фикердә. Аяз Каюмов Сабыр районы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясендә 2019 елдан хезмәт куя. Эшләү дәверендә ул үзен намуслы эшен җиренә җиткереп башкарып торган хезмәткәр итеп танытты. Тапшырылган эшкә җаваплы карый, ярдәмчел булганы өчен хезмәттәшләре хөрмәт итә.
машина иеләре аязның законнарны белеп, дөрес куллануы турында искәртәләр. Алга таба да аңа эшләрендә уңышлар теләп калам. Соба полициясы сафларында закон сагында торучы исемен лаеклы йөртүче чын профессионаллар күп. Алар бәйрәм көнендә күп санлы бүләкләр кабул иттеләр. Полиция майорлары Айнур Гафиятуллин Татарстан Республикасы Ичке эшләр министрлыгының мактау грамотасына, Лина Рәхмәтшин рәхмәт хатына лаек булдылар. Өлкән лейтенант Айгиз Сибагатов капитан, Ранис Шәвәлиев өлкән лейтенант званиялары алды. 8 хезмәткәр төрле дәрәҗәдәге хезмәттәге аерымлылыгы өчен медальләре белән бүләкләнде. Һөнәри бәйрәмебезне яхшы күрсәткечләр белән каршы алдык, ди Саба районы Ичке эшләр бүлеге начальнигы Васил Исмәгыйлов. Хезмәткәрләребез бик көчле, югары белемле, махсус белемле, квалификациялар бик көчле. Шуңа күрә дә инде безнең алда куелган бурычлар җиренә җиткереп, сыйфатлы итеп эшләнеп бара. Әгәр инде менә соннарга тукталабыз икән, менә шушы 10 айда 117 җинаять теркәлде районыбыз биләмәсендә. Бу инде бераз сон кимегән дигәнне күрсәтә. Аның ачылышы артты, яхшырды. Стабильность районыбызда җәмәгать тәртибе буенча тагы да яхшырды. Менә шушындый соннар безнең бүгенге көнебездә алда куелган бардаган үтәлеп килә булган бурычларыбыз инде менә бүген бәйрәмгә шушындый мотор күрсәткечләр белән килдек һәм әлбәттә инде форсаттан файдаланып бүгенге шушы үзебезнең профессиональ бәйрәмебез белән, һөнәри бәйрәмебез белән, үзебезнең хезмәткәрләребезне, үзебезнең ветераннарыбызны, аларның гаиләләрен чын күңелемнән бәйрәм белән котлыйсым килә. Исән-сау булсыннар, таза булсыннар, бай яшәсеннәр, мул яшәсеннәр, иминлек булсын. Әлбәттә инде эшләрендә уңышлар телим һәм хезмәтләр өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һөнәри бәйрәм көнендә дә тәртип сакчылары поста. Киләсе көннәрдә дә тынычлыкта яшәргә язсын. 11 ноябрь көне илебездә икътисадчылар көне билгеләп үтелде. Әлеге дата Россия хөкүмәте карары һәм икътисади үсеш министрлыгы буйрыгы нигезендә 2015 елдан башлап үткәрелә. Районның финанс бюджет палатасында хезмәт куючы икътисадчыларның эшчәнлеге белән без дә танышып кайттык. Иктисадчылар җәмәгать тормышының барлык өлкәләрендә дә зур роль уйныйлар. Әлеге һөнәр иясе булып эшләү югары һөнәри осталык кына түгел, заман сулышын, анда булган үзгәрешләрне тоемлы белү, зирәк фикерләү кебек сыйфатларга ия булуны таләп итә. Саба районының финанс бюджет палатасында икътисадчы булып эшләүче Гүзәл Нуруллина һәм Сөмбел Назирова әлеге һөнәрнең нишкәлекләренә төшенгән, үз эшләрен бик зур җаваплылык тоеп башкаручы белгечләр. Сөмбел уку йортында икътисадчы һөнәре буенча белем ала башлагач та кызыксыну артты гына. Көне буе саннар дөньясында гына кайнасам да, һөнәремне бик нык яратам ди. Безнең коллектив бик тату. Без хезмәттә дә, ял итәргә дә, спорт уеннарында да катнашырга өлгерәбез. Шулай ук сораулар белән мөрәҗәгать итсәк, главный бухгалтерларыбызга үзебезнең Шамсуен Биришка да ул һәрчак ярдәм итәләр. Көндәлек инде без һәрбер бюджет учреждениялары буенча эшне алып барабыз. Аларга кешеләрне хезмәт эшкә алабыз. Аларга тарификациялар эшлибез. Төрле постановленияларга үзгәрешләрне карап торабыз. Хезмәт хаклары дөрес шутлансын дип инде үзгәрешләр булса. Һәм инде төрле прогнозлар, заданиялар эшлибез. Мин финанс бюджет палатасына 21 сентябрьнең 2015 елда эшкә килдем. Бетергәч инде. Шуннан бирле менә 6 ел инде эшлим. Кичкенәдән төгәл фәннәрне яратып укыган Гүзәл дә хезмәт юлын икътисадчы һөнәре белән бәйли. Бүген ул үз өлкәсендә иң тәҗрибәле белгечләрнең берсе. Бу прогнозлар әлбәттә генә ясала. Ел ахырында без еллык отчетларны карыйбыз һәм киләсе елга үзебезнең планнарыбызны куябыз. Һәм шуны ел дәвамында шушы без куелган планнар үтәләме, юкмы икәнен һәр даим күзәтеп торабыз. Аермалар әлбәттә генә була. Мәсәлән, шул ук мәктәпләр буенча бала санын гына алганда да безнең бала саны артып китергә мөмкин, күбәеп китергә мөмкин бит инде. Андай прогнозлар бара. Шушы бала саннарыннан карап, без бит инде ел дәвамында бюджетка ел ахырында акча салып куябыз һәм шушы сон белән ел дәвамында эшлибез инде. Финанс бюджет палатасында эшләүчеләр бер гаилә булып эшлиләр. Бер-берсе белән киңәшләшәләр, районда үткәрелгән бер генә чарадан да читтә калмыйлар. Районыбызның бюджет исәп-хисап палатасы зур оешмалардан санала. Җитәкчебез Шамсун Акберович безне дус тату бер коллектив итеп туплады.
Безнең хезмәт авыр даган, шул ук вакытта җаваплы, кызыклы даган. Безнең һөнәр тынгысыз эзләнүләр һәм үз-үзеңә таләпчән һәм түңәл булуны таләп итә. Исап-хисап палатасында эшләүче һөнәр иясе үзе дәгән киң белемле, иҗади эзләнүләрдән тора торган шәхес булырга тиеш дип саныйм һәм һәр вакыттаган ул һөнәри осталыгын камилләштереп торырга тиеш. Чөнки законнар, без эшли торган нормативлар даган ел саен үзгәреп торалар. Коллектив белән бергәләп район күләмендә үткәрелгән концерт, театрлар да куеп, тамашачының мәхәббәтләрен яуладык. Һәр елна волейбол ярышында призлы урыннар яулап барабыз. Шуңа күрә безнең коллектив үтә дә җитез һәм өлгерлеген шушы күрсәткечләре белән, грамоталары белән рослап тора дип саныйм инде. Кыска гына итеп әйткәндә, икътисадчылар көтелгән хезмәт күрсәткечләрен фаразлыйлар һәм эшчәнлекне алдан планлаштыралар. Финанс бюджет палатасы җитәкчесе Шәмсүн Әкбар улы Сымгатов үзе дә хезмәт юлын икътисадчы булып башлаган. Әлеге һөнәрнең бөтен нечкәлекләрен белеп, хезмәткәрләргә киңәшче дә, остаз да булып тора. Экономистлар индалар фаразлыйлар. Менә оешманың күпме чыгымы булырга тиеш, күпмәндә кереме булырга тиеш. Хезмәт хакларын иң башталар саныйлар инде, белеменә карап, категориясенә карап, стажына карап. Инде бухгалтериялар алар эшләр татарчалатып әйткәндә факттагы саннар белән. Экономистлар инде алар фаразлыйлар. Кешеләр инде белеп тумый, шуңа күрә экономист булып эшләү бухгалтерия караганда да авыррак. Аны дөрес итеп санарга кирәк. Дөрес итеп фаразларга кирәк. Әгәр дәгән оешманың менә без инде андый прибыльләр китерә торган оешмада, табышлар китерә торган оешмада эшләмибез. Инде оешмада эшләгән вакытта экономистның эше бик төгәл булырга тиеш, анализлар аның. Шулардан аңлыйм инде, шулардан килеп чыга дип уйлыйм, экономистның эше бухгалтерия караганда авыррак. Бухгалтерның эше дә җаваплы, экономистның да эше җаваплы. Әгәр дә инде фаразларның туры килми икән, гаепле экономистлар, әгәр дә инде санаганда хата җибәрәләр икән, гаепле бухгалтерлар. Оешма предприятие учреждениялар эшчәнлеген икътисади фаразлардан башка күз алдына да китереп булмый. Бу үзе үк икътисадчыларга никадәр зур җаваплылык йөкләнгәнен сөйли. Экономистлардан башка менә үзебезнең бюджет өлкәсен мин күз алдыннан китерә алмыйм. Бу кызларга мин әйтерим, сәламәтлек теләрим инде аларга. Эшләрендә уңышлар теләрим. Аларның эшләре бик җаваплы, бик авыр. Теге хезмәт хакларын тарификацияна түгел бит, төрле анализлар эшләргә кирәк. Төрле оешмаларның киләчәк халәтен күз алдарга кирәк. Бер баланы ашату ничә сум менә, һәрбер ай берләрне менә тиеннән тиен санап эшләргә кирәк, санарга кирәк. Бу кызлар хата җибәрсә, эшләр начар була инде. Бу кызлар хата җибәрмәсә, эшебез гөрләп бара инде. Мин үзебезнең оешмада эшләгән кызларыбызга, экономистларга телим сәламәтлек инде. Эшләрендә уңышлар телим. Эшләрләрен бик катлаулы һәм бик авыр. Әлеге һөнәр ияләренең фаразлары һәрвакыт дөрес, исәп-хисаплары төгәл булсын иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Тапшыруыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак. Сезнең тормышта бары тик яхшы яңалыклар гына булсын.